Кемдер балыкчыларга кызганып, кемнәрдер көнләшеп карый шушы суыкта интегеп утыралар дип жәлләүчеләр дә бар. Әмма балыкчылар бу сүзләрне колагына да элми, аларның балык тоту канында инде. Кемнәр сутка шуны палатканы утырабыз. Җылада октабалы кирәкми. Теләкмәгәч монда килергә туры килә. Ну, әйбәт алай, нормально. Гел бер урында гына тормый бит инде балык йөреп тора. Монда зрәгеләгә дә китеп утырасың дальше. Кемгәдер матур кием кирәк, кемгәдер балык кирәк шул. Әллә ничә чакрым аралар үтеп тә балык шәп кабамында дигән сүзгә ышанып килүчеләр дә шактый. Мәллә елгасы өстендә кыш әйләнәсе балыкчыларга тап булабыз. Мин Зәйлил поселогында торам үзем. Балыктан бәләкәйдән үк инде инештә искәр балыгы шунда вак-төяк бердә андый улы җылгалар юк. Безнең тирәдә. Күңел тынычландырып кайтабыз. Мәллә генә әле монсы якын. 200 километр жүріп қайтқан шақлар бар. Әлбәттә келдім. Күкшетауға күргә булып күргәннәр. Шуңа жырактарга күргәк тонып тырышабыз инде. Гипноз кебек үзенә тартып торган бу шөгыльне җил дә, яңгыр да, кар да куркытмый. Балык тотуның рәхәтен бары балыкчылар гына аңлыйдыр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.